Николаевка районы Зур Ширкли авылында яшәүче өебезнең нуры, безнең кадерле әбиебез Лихманова Алиягә 20 август көнне 97 яшь тула. Дип язганнар безнең тапшыруга өйдәге уныклары Ләйсән, Гөлнур һәм Айгөл. Гомер агышын бер нәрсә дә туктата алмый, ләкин кеше гомерен матур, әһәмиятле эшләре белән бизи. Һәр кешенең тормышы үзе бер тарих. Һәр кемнең тормыш юлы туган, яшәгән җиренең тарихына барып тоташа. Башыннан күп төрле кайгылар, авырлыклар кичергән якыныбыз хәзерге вакытта да тик тормый. Шул яшендә һаман нидер бакчада эшләргә тырыша. Безне җылы карашы, яратулы кочагы белән мәктәптән сагынып көтеп ала. Үсеп җиткәч тә, без һәр вакыт дугада һәм 5 вакыт калдырмый үткәргән намазда булган ак яулыклы әбиебезне онытмабыз. Сөялләнгән куллары белән башыбыздан сыйпап, безгә үткәннәрен сөйли, ә без аның янәшәсендә утырып, яратып тыңлыйбыз. Аның һәр әйткән сүзе, биргән киңәше дә бик кыйммәтле. Шуңа да без үзебезне бәхетле кешеләрдән саныйбыз. Әбиебезнең урыны түрдә, кадер-хөрмәттә, тәрбияле. Йортыбыз гөрләп тора, хуҗалык зур. Әби дугасыннан да зур дуга юк. Инде аңа 97 яшь тулды. Үз аякларында йөри, күзлексез газета-журналлар укый, әле озак еллар безгә әбиебез җылысын тоеп яшәргә насыйп булса иде. Чәчләреңә шал керсә дә, син бит безнең йөрәк түрендә. Озак яшә кадерлебез, авырмыйча, син дөньяда безгә бер генә. Әбекәй диеп әйтер кешең булу, нинди бәхет бит ул дөньяда. Кадер-хөрмәт күреп үтсен гомерең, урыннарың булсын гел түрдә. Йөзләреңдә рәхмәт нуры балкый, авызыңнан шөкер өзелми. Еллар үтә, ә син кояш кебек, картайганың бер дә сизелми. Әбекәй диеп әйтү шундый рәхәт, рәхмәт сиңа, һәммә бездән рәхмәт. Безгә кылган изгелекләреңне булса иде әбекәй, бәхилләтеп. Хөрмәтле Али апа, алда да бала оныкларыгызның җылысын тоеп яшәргә насыйплар булсын. Әлеге җырны туган көн бүләге итеп кабул итегез. Балам дия безне кадерләп үстерәсең. Әй матур син әбекәем, күзләр тия күрмәсен. Әй әбием, әбекәем, кояш кебек күңелең. Сәламәтлек бирсен Ходай, озын булсын гомерең. Әй әбием, әбекәем, кояш кебек күңелең. Сәламәтлек бирсен Ходай, озын булсын гомерең. Безнең нуры бит син, рәхмәт яусын үзеңә. Бәхетле без әбекәем, син булган өчен генә. Әй әбием, әбекәем, кояш кебек күңелең. Сәламәтлек бирсен Ходай, озын булсын гомерең. Әй әбием, әбекәем, кояш кебек күңелең. Сәламәтлек бирсен Ходай, озын булсын гомерең. Әбекәем, кояш кебек күңелең. Сәламәтлек бирсен Ходай, озын булсын гомерең. Әй әбием, әбекәем, кояш кебек күңелең. Сәламәтлек бирсен Ходай, озын булсын гомерең. Сәламәтлек бирсен Ходай, озын